Хәерле көн, Татарстан, хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Җәйнең яңа көнен елмаеп, матур уй фикерләр, ихлас ниятләр белән башлыйк. 16 июнь иртәсендә мин Айзилә Батырханова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме һәр барчагызга уңышлы, хәерле эш көне телибез. Бу көн тарих битләрендә нинди вакыйгалар белән истәлекле? Бергәләп барлык. Бүген Халыкара Африка балаларын яклау көне. Беренче тапкыр бу бәйрәм 1991 елда билгеләп үтелә. 1976 елның 16 июнендә көньяк көнбатыш Сауэтода 10 меңгә якын кара тәнле укучы һәм студент белем бирү системасына каршы чыгып, озын юл үтә. Бу балаларны атып үтерәләр. 16 июнь бөтен дөнья диңгез ташбакасы көне. Бу көнне 1909 елда Америка экологы, табигать сакчысы һәм диңгез ташбакалары буенча зур белгеч Арчи Карр туа. Аның диңгез ташбакаларын һәм аларның үрчү урыннарын саклау буенча тырышлыгы 1975 елда Коста-Рикада Тартугера милли паркын төзүгә китерә. Бүген Артек балалар лагеренең туган көне. 1925 елның 16 июнендә Артек балаларны кабул итә. Халкыбызның яраткан Татарстан дәүләт радиосының күркәм традициясе бар. Һәр ел сайын ул үз тыңлаучылары белән очраша. Быел очрашу 22 июнь көнне Халыклар дуслыгы йортында узачак. Бүгенге кунагыбыз Татарстан дәүләт радиосы баш мөхәррире Рәзин Нуруин шул чарага әзерлек турында сөйләп китәр. Рәзин әфәнде, исәнмесез? Хәерле көн. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Һәм инде менә бу чараның төп оештыручысы буларак сезгә төп эш сорау бирәм. Нәрсә, кайда һәм кайчан? Беренчедән тарихка күз салсак, һәр елны бигрәк тә җиңү бәйрәме алдыннан без паркматлар кичәсен сәхнәдә үткәрә идек. Чөнки 15 май халыкара гаилә көнедә, әмма пандемия аркасында бөек җиңүнең 75 еллыгын без сәхнәдән билгеләп үтә алмадык. Ә безнең халкыбызда исәннәрнең кадерен, үлгәннәрнең каберен белдергән сүзләр бар. Менә минем кулымда Мөхәммәд Мәһдиевнең китабы, анда без 41 ел балалары, безнең 22 июньдә сугыш башланган көнне үткәреләчәк кичәбез, ул 41 ел балаларына багышлана. Бик күп әтиләр, хәтта әниләр сугышка киткәннәр Татарстаннан 700 меңнән артык егет һәм кыз, әниләр, әтиләр, һәр икенче кеше яу кырыннан әйләнеп кайта алмаган. Кайберләрнең балалары әле яңа туган булган, кайберләре әле анасының карынында калган, һәм менә алар үсеп кеше булдылар. Тормыш авыр булуга карамастан алар күренекле шәхесләр. Безнең республикабызда алар бик күп, һәм без алар турында сөйләмәскә хакыбыз юк. Шуңа күрә без һәр елны бөтен дөнья татар конгрессы каршында эшләүче бөтен Россия татар гаиләсе фонды белән үткәрә торган кичәне быел Ватан сугышы башлануының 80 еллыгына багышларга булдык. Һәм инде әйтүемчә, бу кичәдә 1941 елда туган күренекле шәхесләребез катнашачак. Әлбәттә, гадәттәгечә сәнгать осталары да булачак. Хәзерге эпидемиологик шартларны исәпкә алып, бөтен кагыйдәләр үтәләчәк. Залда әлбәттә бөтен урыннарда кеше утырмаячак, исәпләнәчәк. Әмма бу кичәгә без кешеләрне чакыру итләре ялмаса билет сатып чакырмыйбыз. Гадәттәгечә бу кичә түләүсез, керү ирекле. Шуңа күрә бүген безнекеләр карап, тыңлап торалар, игътибар итсеннәр. 22 июнь кичендә сәгать кичке 6-да, ягъни 18 сәгатьтә Татарстан халыклар дуслыгы йортында без 41 ел балалары искә алу кичәсе, паркматлар кичәсе була. Ул халыклар дуслыгы йорты ярдәме белән әзерләнә. Без аларга бик рәхмәтле.
Инде яңадан кабатлап әйтәбез, 22 июнь кичке сәгать 6-да Халыклар дуслыгы йортында әлеге чарага килегез, хөрмәтле тамашачылар. Инде бәйрәм дип инде шушы чараның иң матур мизгелләрен без әлбәттә инде үзебезнең тапшыруларда да яктыртып барачакбыз. Рәзин әфәнде, менә иштәлегенә килгәндә әлеге тамашаның дип әйтик инде, нәрсәгә нигезләнәчәк ул? Бу концерт форматында оештырыламы, яисә ниндидер хатирәләрне барлаячаксызмы сез? Безнең даими тамашачыларыбыз һәм Татарстан дәүләт радиосын даими тыңлаучылар бик яхшы беләләр. Без беренчедән тапшыруларыбызда үрнәк гаиләләр турында сөйлибез. Һәм инде аларны тыңлаучыларыбыз тыңлап, үрнәк алалар, шушы үрнәк гаиләләргә ошарга тырышалар. Әмма бу юлы без аерым шәхесләр турында күбрәк сөйләрбез. 1941 елны туган шагыйрьләр, язучылар, җырчылар, алар безнең шушы искә алу кичәсендә катнашачаклар. Без инде шәһид киткәннәрне искә алырбыз, Аллаһы бирсә, һәм инде исәннәрнең кадерен белеп, аларны сәхнәгә чыгарыбыз. Әлбәттә, сугыш чорында күргән авырлыклар, михнәтләр аны сөйләп бетереп булмый. Бу кичәдә без ул хакта әллә ни сөйләп тормабыз. Чөнки безнең инде бик җиңүнең 70 еллыгы уңаеннан да, 75 еллыгы уңаеннан да михнәтле балачак тапшырулары Татарстан радиосының һәр редакциясында даими яңгырап торды. Ул михнәтләр турында без күп сөйләдек. Бу кичәдә катнашучылар үзләренең биографиясыннан уелып калган, күңелләренә сиңгән һәм гомергә онытылмый торган хатирәләрне сөйләячәкләр. Чөнки аларның бит күбесе бер тапкырда әти дип дәшмәгәннәр. Алар әтиләре яу кырында ятып калгач, әтиләре исән кайтканнарга көнләшеп яшәгәннәр. Ләкин алар әйтүенчә, ул вакытта ятимлекне күбесе сизмәгән. Ни өчен? Чөнки күбесе ятим, күбесенең әтисе яу кырыннан кайтмаган. Шуңа күрә алар барысы тиңдәш булганнар. Без инде хәзер Бөек Ватан сугышы ветераннарын хөрмәтлибез, искә алабыз, аларны зурлыйбыз. Дәүләт тарафыннан төрле чаралар күрелә, аларга хөрмәт күрсәтелә. Ләкин сугыштан соңгы елларда, менә бу 41 ел балалары үскән чакта андый хөрмәт әле юк иде. Чөнки бөтен кешеләр яу кырыннан кайткан, бик сирәкләре генә ул тылда булган иратларның. Тылда хатын-кызлар армый, талмый, көнне төнне белмичә эшләгәннәр, исән кайтканнарын көтеп алганнар, инде яу кырында ятып калганнарын әйтик, елап искә төшергәннәр. Шуңа күрә анда инде ветераннарны зурларга мөмкинлеге дә булмаган, ул вакытта вазгыятьтә башкачарак булган. Шуңа күрә инде без менә шу үзебезнең кунакларыбыздан шушы вакыттагы кичерешләрен, аларның нәрсәләр турында уйлауларын, әтиләрен күргәннәре, ничек хәтерләүләрен күргәннәр дип әйтәм. 41 елны тусалар да, аларның бит кайберләренең әтиләре сугыштан кайткан һәм сугыштан соңгы авыр елларда шушы авыр яралардан инде төзәлә алмыйча, терелеп бетә алмыйча дигәндәй, алар иртә бакыйлыкка китеп барганнар. Шуны искәртеп әйтергә кирәк, Рәзин әфәнде, менә бу Татарстан радиосы хезмәткәрләре тарафыннан без инде менә бу сугыш елларын искә төшерсәк, анда бит инде менә ул микрофон алды, ул үзенә күрә бер батырлык мәйданына әйләнә һәм шушы радио хезмәткәрләре әйткән һәр бер сүз ул көрәшкә тиң була. Һәм инде менә бу 41 ел балалары да әлеге шушы сүзләрне тыңлап үскән балалар бит. Әлбәттә, алай гына да түгел. Менә мин кемнәр катнашуы турында әйтмәдем. Махсус рәвештә шулай да берсен әйтеп китим. Чөнки безнең Татарстан дәүләт радиосында озак еллар эшләгән филология фәннәре докторы, профессор, күренекле галим Фуат абый Галимуллин. Менә ул инде әлбәттә Татарстан дәүләт радиосының Бөек Ватан сугышы елларындагы эшчәнлегендә искә төшерер дип уйлыйм. Чөнки ул шушы Казанда дип әйтик, кайнаган, шушы коллективта булган. Без ул ветераннарыбызны хөрмәтләп искә алабыз. Кызганыч, хәзер инде сугыш чорында эшләгән ветераннарыбыз ул
табигый канун инде кеше олыгайгач, картайгач бакыйлыкка китеп бара. Менә алар безнең ардан китеп барганнар. Аларны да искә алырбыз. Менә әле шушы көннәрдә генә инде шундый ветераннарыбызның берсен Роберт Офаулы Гатауллинны 92 яшь тулгач, соңгы юлга заттык ул вафат булды. Бик күп әйберләр эшләнә, әлбәттә инде бу бик мөһим. Разин әфәнде, сез әле менә әйтеп тә киттегез, пар канатлар, бу бит инде шул пар канатлар тапшыруына нигезләнеп, сез менә шундый форматны оештырасыз. 34 ел радио дулкынында эшләп килә, безнең инде пар канатлар тапшыру һәм сезне юкка гына пар канатлы Разин дип атамыйлар, чөнки тапшыру башланган көннәрдән бирле сез аның алыштыргысыз алып баручысы. Һәм никадәр язмышлар, никадәр менә шундый бер-берсенә пар канатларда терәк булырлык ир һәм хатын мөнәсәбәтләрен сез чагылдырасыз үзегезнең тапшыруларыгызда. Әлбәттә, мин үземдә пар канатлы, бер канатым гаиләм булса, икенчесе Татарстан дәүләт радиосы. Инде рәсми рәвештә эшләвемә дә 46 ел, Аллага шөкер. Субханалла. Без Татарстан дәүләт радиосында бик күп ветераннар бергә эшлибез. Мин Татарстан дәүләт телерадио компаниясының ветераннар советы рәисе дә. Шуңа күрә инде без ветераннарыбызны хөрмәтләп искә алабыз, исәннәрен кадерлибез. Алар безнең һәрвакыт исәптә, аларның гаиләләре турында тапшырулар эшлибез. Эфирда яңгырап тора, даими тыңлаучыларыбыз аларны беләләр. Бүген мин инде ветераннар советы эшчәнлеге турында да сөйләп тормыйм, чөнки көне ул түгел, без кичә турында сөйләшәбез. Мин инде тамашачыларга кабатлап әйтәм. Без әлбәттә яу кырында ятып калганнарны искә аларга, алар рухына дуга кыларга тиешлебез. Чөнки үзебездә бик ватан сугышы ветераннарының балалары. Без дә сугыштан соң үскән кешеләр һәм сугыштан соң авырлыкларны без дә беләбез. Шулай ук без исәннәрнең биректә сугыштан соңгы авыр елларның bütün михнәтләрен кичергән кешеләрнең кадерен бергә тиеш. Менә шуларны исәпкә алып, 22 июньдә Бөек Ватан сугышы башлануга 80 ел тулган көнне кичке сагат 6-да Татарстан Республикасының Халыклар дуслыгы йортында пар канатлар кичәсе, без 41 ел балалары искә алу кичәсе үткәрәбез. Кабатлап әйтәм, керү ирекле, гадәттәгечә бушлай, без бер вакытта билет сатып кичә үткәргәнебез юк. Халык аңа үзе теләп килә. Бу юлы да кисәмдә билет юк дип уйламаслар, чөнки билет беркемдә дә юк. Һәр кеше үзенең күңеле кушуы буенча менә безне ишеткәннән соң ул кичәгә рәхим итәрләр дип өметләнәбез. Килсеннәр, көтәбез һәм инде алар тарихны да, бүгенге көнне дә ишетеп, сәнгать осталарын тыңлап, горурланып, сөйнеп, хозурланып, үйләренә таралар дип өметләнәм. Барлык тамашачыларыбызны чакырып калабыз. Әлбәттә. Бик зур рәхмәт, Разин әфәнде, бүгенге иртәгезне безнең белән башлаганыгыз өчен. Без инде әлбәттә Алла бирсә әлеге чарага килербез. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, Халыклар дуслыгы йорты дип сүзебезне башладык. Алдагы минутларда Халыклар дуслыгы йортында эшләп килүче Якшәмбе мәктәбе эшчәнлеге белән якыннан танышырбыз. Илебезнең теләсә кайсы төбәгенең иминлеге, бөтен милләт һәм диннәр вәкилләренең дус һәм килешеп яшәве безнең алар арасында ни дәрәҗәдә элемтәләр урнаштыруыбыздан тора. Мондый мөмкинлекне Халыклар дуслыгы йорты тудыра. Биредә эшләп килүче күп милләтле Якшәмбе мәктәбедә Татарстанда яшәүче халыкларның телен, мәдәниятын саклауга һәм үстерүгә юнәлтелгән. Иң мөһиме, төрле милләтләр монда бер мөхиткә туплана. Мы стараемся научить детей разговорной речи. Без беренче чиратта балаларны сөйләм теленә, укырга, язарга өйрәтәбез, алфавитны өйрәнәбез. Уеннар, җырлар, биюләр аша балаларны кызыксындыру җиңел. Төрле бәйгеләрдә катнашабыз. Чуаш халкы җырларын өйрәнәбез. Безгә күптән түгел яңа китаплар бүләк иттеләр. Чуаш китап нәшриятына зур рәхмәтләребезне җиткерәбез.
хочет их дети. Әти-әниләр балаларны бик теләп йөртәләр. Үз туган телләрендә камил сөйләшүләрен телиләр. Төркемгә төрле милләт балалар йөри. Монысы бик сөендерә. Бүген мәктәпләрдә тыгыз программа белән укыту бара. Өй эшләре дә шактый бирелә. Спорт, бию түгәрәкләренә дә йөриләр. Шуңа да карамастан, һәрбер милләт кешесе үзенең туган телен тирәнтен өйрәнүгә вакыт таба. Күп милләтле Якшәмбе мәктәбе төрле милләт вәкилләренең мәдәни, рухи, белем бирү ихтыяҗларын һәм ихтыяҗларын канәгатьләндерү, иҗади үсеш өчен мөмкинчелекләр тудыру үзәге ди татар теле укытучысы Динә Мөхит. Сәлам, уку азбабы буенча барабыз һәм проект эшләрен үткәрәбез. Мәсәлән, бүген без Татарстан темасы буенча сен газета әзерләп куйдык балалар белән. Балалар дәресләргә бик теләп йөриләр. Татар балалары гына түгел, рус балалары да йөри. Әти-әниләре дә бик татар теле белән кызыксыналар. Жанны биреп эшләгән эш нәтиҗәләрсез булмый. 2 дистәдән артык эшләп килүче күп милләтле Якшәмбе мәктәбен тәмамлап, инде үз балаларын йөртә торган буын үскән. Коллективны оештыргач, үземдә иҗат итәм алар өчен җырлар. Күбрәк гимннар, патриотика инде. Менә воскресная школага авторский җыр булып чыкты. Татарстан наш общий дом дигән җыр. Без төрле бәйгеләрдә катнашабыз. Татар теле, Азәрбайҗан, әрмән, гарәп, грузин, мари теле, чуаш теле, төрек, удмурт теле, Кавказ халыклары биюләре, дөнья халыклары биюләре, вокал, мәдәният һәм гырыф-гадәтләр. Шулар арасында һинд бүлеге дә үзенең әһәмиятле урынын алып тора. Наш коллектив «Сантош» был образован еще в 1989 году. Безнең төркем 1989 елда барлыкка килгән. Аның тарихы бик бай. Һинд телен, җырларын, биюләрен яратучы, кызыксынучыларны берләштерә. Төркемгә яшь кызлар, әниләр, апалар килә, яшь чикләве юк. Шулай ук бәйгеләрдә катнашабыз, җиңүләр яулыйбыз. Мәктәптә төп игътибар балаларга юнәлтелгән, ә соңгы елларда күп кенә нәни укучыларыбыз әти-әниләре гаилә белән йөрү традициягә кереп киткән. Бу инде мәктәпнең тагын бер баскыч үргә менүе. Җитәкче өчен дә бу зур сөенеч. Царит такая атмосфера доброты. Үз туган телләреннән еракта яшәсәләр дә, барлык әти-әниләр телләрен саклауга омтыла. Һәм безнең мәктәп моңа бик зур ярдәм күрсәтә. Чөнки 19 милли оешма эшли. Димәк, 19 телне өйрәнү мөмкинлеге бар. Без моңа бик шатбыз. Бу ел безнең бәйрәм елы, чөнки Татарстанда телләрне саклау һәм халыклар бердәмлеге елы. Шуның өстенә әле мәктәбебезнең эшләп килүенә дә 25 ел. Мәктәбебезнең киләчәге озын булыр дип ышанам, чөнки туган тел һәр вакытта да мөһим, кадерле һәм якын булып кала. Гасырлар буена сакланып килгән гырыф-гадәтләребезне түкми-чәчми, киләсе буынга җиткерү мөһим. Үзебезнең бердәмлегебезне, илебез, Россия Федерациясының күп милләтле икәнлеген, бу илдә менә дигән итеп яши, гырыф-гадәтләрне, мәдәниятны саклый алуыбызны исбатлыйбыз. Һәрбер нәрсә күп булган сайын бәһасе арзан булыр, кадерсез булыр. Әмма акыл арткан сайын бәһасе һәм кадере артыр дип яза күренекле галим Каюм Насыйри. Һәр нәрсәнең кадерен белик. Бүгенгә мин Айзилә Батырханова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме сезнең белән саубуллашабыз.